Исәнмесез? Тарихсыз шәхес булмый, тарихсыз яшәеш булмый, тарихсыз милләт була алмый. Бәлки, бу фикер бәхәсле булып күренер, ләкин бу чыннан да шулай. Безнең газетның соңгы санында Казанны яулап алу 7 тарихи факт дигән язма бар. 15 октябрьдә ел сайын Казанны алуны искә алабыз, хәтер көне үткәрелә. Быел хәтер көне 17 октябрьдә шул ук Тинчурин бакчасында үтте һәм гадәттәгечә кешеләр 200-150 кеше булды анда, милли хәрәкәт әгъзалары, миллионлы шәһәрдән 7-8 миллионлы татар халкыннан шушы хәлне искә алучылар күп булмаса да, бу тарихны искә алу үзе бер лайыклы факт. Ләкин ни өчен җыелабыз соң без? Җыелган вакытта ни өчен борчылалар? Ни өчен кая вакытта тыялар? Моңа гаҗәпләнерлек түгел. Чөнки тарихи фактлар шундый алар. Ниндидер үч алу, рәнҗү, ниндидер тавыш чыгару, ниндидер нәфрәт уяту куркынышы бар. Әйе, тарихтан сөңгеләр очып килергә мөмкин, уклар очып килергә мөмкин, пуля ядрәләр очып килергә мөмкин, пушкалар, тарихлар ата башласа, бүгенге тормышка да тия ул. Шул тимәсен дип һәм тарихтагы катлаулы хәлләр хәзерге тормышны бозмасын яки нәфрәт уятмасын дип, бәлки кай вакытта кайбер тарихның битләрен искә дә алмаска тырышабыз. Бәлки шулай махсус чараларда үткәрүгә шикләнеп карыйлардыр. Моны аңларга була. Ләкин тарих бар, аны үзгәртеп булмый. Һәм шул турыда сүзләр языла. Менә безнең газеттә Казанны яулап алу 7 тарихи факт дип язылган язма бар. Анда biz әйтәбез кай вакытта Сөембикә ул милләт анасы. 51 елда Мәскәү белән Казан арасында килешү төзелә дип яза Фаяз Хуҗин. Аның нигезендә Казан ханлыгының тау ягы урыс дәүләтенә кушыла, татарларга урысларны әсир итеп әйтү тыела. Онда хан итеп Шах Гали куелган була. Казанлыларга каршы торса да Мәскәүнең яңа һөҗүменнән куркып, алар ризалашырга булалар шушы Шах Галиның куелуына. Сөембикә белән Үтәмешгәрәйне Мәскәүгә озаталар. Кайберәүләр әйтә, Сөембикә үзе теләп чыккан яки халкын коткарыр өчен чыккан, әсирлеккә киткән, кайсы әйтә кияүгә чыккан дип легендаларны сөйлиләр. Ләкин Казан халкы аксөякләре үзләре Сөембикә белән Үтәмешгәрәйне биреп җибәргәннәр ризалату өчен. Чөнки урыс патшасы, Мәскәү патшасы үзенең экспансиясын, һөҗүмен дәвам иттермәс бәлки дигән шундый өмет белән Менә шундый эш булган, шундый мөнәсәбәтләр булган. Тарихтан моны үзгәртеп булмый. Шундый тагы 6 фактка игътибар итә Фаяз Хуҗин. Ягъни, әгәр дә шушы ел язмалардан гына карап сөйләсәк, ул ярый. Ул да дөньяны үзгәртә торган түгел, үч алу түгел, ләкин бу әйберне, бу фактларны, бу ел язмаларны, бу документларны белергә кирәк һәм дөрес итеп аңларга кирәк. Тагы бер факт шушы газетта искә алына. Бездә Поволжье газетасының баш мөхәррире Рәшит Әхмәтов вафат булды. Ул күмелде күптән түгел. Аңа багышлаган язмада академик Индус Таһиров, Гүзәл Сәгыйтова, Фәндәс Сафиуллин, Искәндәр Сиражи, Альберт Гарапов һәм Раил Садриев фикерләре китерелә. Бу язмаларның барысына искә алып тормыйм, ләкин академик Индус Таһировның бер фикере бар. Бүгенге тормышны без Рәшит Әхмәтов мәкаләләреннән, шушы Звезда Поволжье язмаларынан беләчәкбез. Тарихчылар аны өйрәнәчәк. Әлбәттә, тарихчылар башка чыгыныклардан да табачак. Ләкин иҗтимагый тормыш, сәяси тормыш, татар мәнфәгате, татар милли хәрәкәтенең, татар хакимнәренең, Татарстан дәүләте җитәкчеләренең сәяси карашлары һәм алар яшәгән шартлар менә шундый газеталарда була. Һәм Рәшит Әхмәтов менә шундый журналистларның, мөхәррирләрнең берсе иде. Ватаным Татарстан газетасының соңгы калын санында 3 вакыйгага игътибар итик. Беренче биттә алар анонска бирелгән 3 вакыйга. Илшат Фәрдиев турында Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев сөйли. Дөресен әйткәндә, Минтимер Шәймиевның апасының кече улы Илшат турында сөйли. Абыйсы президент. Бу барыбер тарихи факт. Чөнки бер вакытта да республика башлыгының үзенең якын кардәше, үзенә ашаган егетнең нинди икътисад белгече, нинди электр системасының җитәкче булып китүе турында ихлас фикерләрен әйтә. Теләсә әллә нинди әйберләр яздыртыр иде, җырлар куйдыртыр иде, рәсемнәр ясатыр иде. Юк, үзенең тәэсирләрен әйткән. Чөнки ул үзеннән турыдан-туры әйтә торган мөмкинлегебез булмады. Ул бер вакытта да җыеп үзенең туган көн үткәрми дигән. Барыбер мондый Татарстан тарихында да мондый кешеләр булган икән. Бу әлбәттә 2000 еллар, 90 еллар
bu үзгәрешләр чоры. Хәзерге чорда истә калачак әлбәттә коронавирус. Фаҗигале хәлләр, анда йогышлы чирләрнең таралуы һәм бу турыда да ватаным Татарстанда да барлык газетләрдә дә бар. Ләкин барыбер иң зур вакыйга рухият. Бу санда җырчы Резида Галимова белән әңгәмә куелган һәм бу бик кызыклы җырчы, бик шәп җырчы бит Резида ханым. Аның баш сүзе булай дип атала. Илһам абый бер әйтте, әйткәне гомергә җитте. Хәзер Илһам Шакиров тарих. Ул Фатиха биргән Резида Галимова безнең замандашыбыз, ул да тарихның бер битенә әйләнә. Һәм безнең бүген яшәгән көнебездә шушы калын Ватаным Татарстан газетасы да тарихның бер битенә әйләнде. Әйе, замандашларыбыз шулай күз алдында тарихка кирип бара. Әле 28 ел элек кенә шушы Бөтен дөнья татар конгрессында без Индус Таһиров җитәкчелегендә, аның урынбасарлары Роза Туфетулова, әдәбият белгече Флюн Мусин һәм мин эшкә керешкән идек шушы оешманы гамәлгә куярга. Хәзер инде бу тарих булып калган. Хәзер инде очрашуларыбыз да бик сирәк. Роза Туфетулованың 75 яшьлегенә багышлап Наилә Патеева Фатихова зур мәкалә язган һәм бу мәкалә мәдәни җомгада басылып чыккан. Милли асылташыбыз дип атала ул. Бер кеше Роза Туфетулова. Ул Сөембикә журналының баш мөхәррире булган. Әйтергә кирәк, Сөембикә дигән журналының яңа исемен кайтаручы да шушы Роза булды. Ул Азат хатын дигән журнал иде. Ни өчендер Роза ханыма шулай кирәк булды. Демәк, ул дәүләт җитәкчесе дәрәҗәсендәге хатын-кыз исемен күтәрергә теләде ул. Һәм шул вакытта Ак Калфак дигән татар хатын-кызлары оешмасын җитәкләүче һәм аны оештыручы да Роза Туфетулова булды. Җитмәсә, хәзер инде ялга чыккач депутат булган, Рәсәй иҗтимагый палатасы әгъзасы булган Роза Туфетулова романнар чыгара башлады, китаплар чыгара башлады. Һәм аның Язмыш җиле дигән китап шулкадәр тирән, кызыклы, затлы хатын-кызлар турында, гыйбрәтле тарихлар турында язылган дип әйтә. Һәм автор саный, бу китап Тукай бүләгенә алырга лаеклы ди. Димәк, тарихлы вакыйга бу. Димәк, журналист, язучы, җәмәгать эшлеклесе Роза Туфетулова да тарихка кирде һәм кирергә лаеклы шәхес дип санарга кирәк. Шул ук санда күптән түгел арабыздан киткән Җәүдәт Дәрзаман шигырьләре куелган. Кем уйлаган, шушы радиожурналист, шагыйрь Җәүдәт Дәрзаман тарих турында язып, үзе дә әдәбиятыбыз һәм милләтебез тарихына кирип калыр дип. Таш диварлар тора ап-ак булып, акшарланган, алар буялган, бер карашка гына әйтә алмассың, бусы дөрес диеп, бу ялган. Шулай итеп, шул ук Сөембикә турында, Казан Кремле турында, милләт язмышы турында һәм хакыйкать турында яза. Янгыннарда янган улпатташлар, акшарланган, бүген буялган, тарих ясап булмый буяп кына, акшарланган икән, бу ялган, ялган дип яза Җәүдәт Дәрзаман. Әйе, тарихыбыз турында ялганнар да күп булды һәм хәзер инде тарихтагы ялганнардан жуеп, ялганнарны жуып, хакыйкатьне чыгара торган заман җитте. Революция еллары, гражданлар сугышы чорында тарих, әлбәттә бу Татарстанны, татар халкының яңа эпохасын башлаган чорларны күрсәтә. Ильяс Алкин турында романны Ркаил Зайдулла язган. Романның бер өлеше мәдәни җомгада басылып чыккан. Һәм нәкъ шул вакытта Зәки Вәлиди, Ильяс Алкин, хәрбиләр, шуралар җыеп, курылтайлар үткәреп йөргәннәр һәм бу хәзерге Татарстанга нигез салганда һәм хәзерге катлаулы хәлләрнең төеннәре төйнәлгән вакытта тарихка кирип калган вакыйгалар, бусы да укылыр дип уйлыйм мин. Ильяс Алкин турындагы язмаларны укыр өчен, гомумән тарихны аңлар өчен әлбәттә әдәби әсәрдән башка тарихи чыганакларны алдан өйрәнергә кирәк. Мәктәп дәреслекләрен белергә кирәк. Мәктәптә намуслы итеп укыту һәм уку кирәк. Бәлки киләчәк буыннар Алкинны да белерләр. Моңа кадәр булган буыннар Зәки Вәлиди янда Алкинмы, Садыйр Баксудимы, Аратмы, башкаларны яхшылап уку насип булмады. Ләкин хәзер, Аллага шөкер, матбугатка бу тарихлар чыга. Шул ук Казан ханлыгын алу, шул ук Сөембикә тарихы. Фәүзия Бәйрәмова да язган бу турыда. Бу юлы ул Уильям Пахлёвкин китабы буенча һәм Худяков буенча Казанны алуның сәбәпләре. Фәүзия Бәйрәмованың фикеренчә, Казанның алынуына татарларның үзләрен генә гаепләү дөрес булмас, чөнки монда православ чиркәве,
патшаны җитәкләп алып килгән һәм монда дин урнаштырыр өчен дә көнбатыштан көнчыгышка таба хәрәкәт иткән Мәскәү князьлеге дигән фикерне үткәрә һәм бу турыда чыганак итеп ул Худяков китабын һәм Пахлёвкинның бик кызыклы фәнни хезмәтеннән цитаталар бирә. Кызык әлбәттә. Аллаһка шөкер дип әйтикме, бу юлы тарих турында язмалар мәдәни җомгада күп. Лена Гайнанованың бу язмасында Хади Такташның киносценарий язу турында сөйләнә. Камил дигән киносценарий язган ул, заказ буенча язган. Һәм бу фильм төшерелергә тиеш булган. Ни өчендер бу фильм төшерелмәгән, ниндидер таләпләр үтәлеп бетмәгән 30-31 елларда бит инде. Хади Такташ үзе дә вафат булып киткән һәм бу сценарийны әле дә тапкан кеше юк. Бу сценарий буенча драма әсәре булуы да билгеле. Ул Донбасс шахталары турында, татарларның шахтада эшләүе турында, шушы фильм төшерелгән булса дип уйлыйсың. Һәм бу сценарий табылса, яки элекке башка язмалар буенча бу фильмны хәзер дә төшергәндә 1928-29 елда Хади Такташ үзе барып караганнан соң язган бит ул аны. Бер җирдә языла 22 мең шахтер булган Донбассның үзендә генә. Икенче җирдә Донбасс шахталарында 40 меңгә якын татар кешесе социализм төзелешләрендә эшли дигән. Шахтада 22, төзелешләрдә 40 мең татар яшәгән. Менә сиңа Донбасс. Шуңа күрә шахта җыры бар. Китә җаным Донбасска дип тә әле дә җырлыйлар, аның тарихы бар. Бу милләтебезнең тарихы һәм бу безнең кино сәнгатебезнең тарихы һәм Хади Такташ нинди зур өлеш керткән һәм нинди кызыксыну белән эшли башлаган булган. Бары тик үлем генә аны бу эшеннән үзеп алган. Шәһри Казанның бу санында Ленин һәйкәленең ремонты турында Лилия Лукманованың мәкаләсе бар. Һәйкәл генә түгел дип атала ул. Ни өчен Ленинны яңадан тергезәләр? Ни өчен 44 миллионга төшереп аны яңадан бастырып куячаклар? Бәлки сез уйлап куйгансыздыр. Кая Сөембикәгә һәйкәл буламы ул? Бу турыда да шушы газеталарда языла, фикерләр әйтелә. Бәлки булыр, бәлки соңрак булыр, бәлки тиз арада булыр. Хәзергә бу мәсьәлә тулысынча хәл ителмәгән, ләкин Сөембикәнең тарихы һәм аның яшәгән тормышы булган, һәм ул риваяткә әйләнгән, легендаға әйләнгән, һәм аның һәйкәле булып хәзергә Казан Кремлендәге Сөембикә манарасы хезмәт итә. Иң мөһиме бит бу тарихларның, зур шәхесләрнең вакыйгаларыбызның безнең зиһенебездә, йөрәгебездә саклануы кирәк.